10 декабрь көне яраткан апайыбыз Мәсәгутова Рәйфә Мидхәт кызының матур юбилее 70 яшы тула. Бына шундай хүзләр менән башланып китә безнең студияга килгән тәбрикләү сәламе. Рәйфә апайыбыз елдың иң матур, иң саф мәлендә дөньяга килеп, үзенә иң күркәм сифаттарды йыйган. Яңы яуган аппак кардардай саф күңелле, тыйнак, хөйкемле, уңган безнең апайыбыз. Кулынан гүлдәр таматыйдар Рәйфә апай кеүек кешеләр тураһында. Уның бешергән ризыктары телеңде йоторлык. Өй ихатаһы һәр вакыт ялт итеп тора. Баксаһында гүлдәр сәскә ата, яшелсә емештәре гөрләп үсә, кош-корттары күпләп асрала. Рәйфә апай бәйләп биргән шәлдәр уның кул йылыһын һаклай, күңелдәребезне иркәләй. Апайыбыз гомер буе Октябрь совхозында йыештырыусы булып эшләне. Тырыш хезмәте өчен мактау грамоталары, рәхмәт хаттары менән бүләкләнде. Факил Езнәбез менән кызлары Резиданы үстереп, укыттылар, башлы, күзле иттеләр. Бүгенге көндә Резида Өфө калаһында теш врачы булып эшләй. Руслан кияү менән ул һәм кыз үстерәләр. Сабыр холыклы апайыбыз әсәйен, безнең әбиебезне хөрмәтләп караны, һуңгы юлга озатты. Без апайыбызга мәңге рәхмәтлебез. Кадерле Рәйфә апай, һине туган көнең менән котлап, иң изге, иң якты теләктәребезне юллайбыз. Көчле рухлы һәм кешелекле, юмарт һәм ярдәмсыл, бәхетле һәм сәламәт бул. Уй теләктәрең тормышка ашһын, туыр таңдарың тыныс, һаулыгың ныклы, гомерең бәхетле булһын. Тормышыбызга ямь өстәп, авырымай, кайгы хәсрәт күрмәй, озын гомер итүеңде, гаилә шатлыгы, балаларыңдың, якындарыңдың игелеген күреп яшәргә ятһын дип теләйбез. Күңел күгең һәр сак аяз булһын, ситләп үтһен һагыш, бурсылдар, ныклы сәламәтлек юлдаш булһын. Унан кадерлерәк нимә бар? Туган көнең, юбилеең менән бар йөрәктән һине котлайбыз. Сәламәтлек, шатлык, куаныстар, күңел тыныслыгы теләйбез. Юлдарыңа ак бәхеттәр яуһын, шатлык балкып торһын йөзеңдә, кайгы хәсрәт баш осыңдан узһын. Шул теләктәр бездән үзеңә. Иң изге теләктәр менән еңгәләрең Рәйсә, Нәзирә, кылыуың Наилә, уларның балалары, килен кияүләре, ейән-ейәнсәрләре, бүлә-бүләсәрләре, Күгәрсен, Мурак, Ермолаевка авылдары, Өфө, Күмертау, Салават, Яңы Уренгой, Душанбе калалары. Хөрмәтле Рәйфә Мидхәт кызы, юбилеегыз мөбарәк, табындарыгыз түңәрәк булһын. Тугандарыгыз менән бергә-бергә бәрәкәтле, мул тормышта гомер кичерүегезне теләйбез. Гомер үтә диләр, гомер үтми. Без үтәбез гомер юлынан. Мәсілі кетіп кетәйік.